Илдар, мин әзерләндем, қойсын қыздырабыз. Менә монда укыдым да, журналы да бар, гәҗите дә бар. Қойсын қыздырабыз. Bularning barısında kızdırırga material табырга mümkün bulabilir belki. Biz birisinde kızdırmamız, biz büyük yolbaşçımız, Великий yolbaşçımız Ленин baba aytmıştı, boşqa yoldan кетербиз Müslüm. Ярар, шуннан да татар журналистикасына тәнкыйть әле иртәрәк булыр. Ул менә ничектер телнең үзе кебек сакчыл мөнәсәбәт таләп итә икән, мин шуны аңладым. Әлбәттә шулай. Һәм тел дигәннән менә журналистның иң төп коралы бит инде мөхтәрәм җәмәгать, ул тел. Шуңа күрә дә без бу якка да нык басым ясарбыз, ясыйбыз, дип уйлыйм. Менә Журналистикада тел генә түгел инде, журналистикада уларның төп коралы. Журналистикада тел төп корал, ләкин журналистикада менә акча мәсьәләсе дә, хезмәт хаклары мәсьәләсе дә төп мәсьәләләрнең берсе, аны да онытмаска кирәк. Менә җитәкчеләребез колакларына алсыннар шуны да. Инде мөхтәрәм Журналистлар арасында менә бу проблема бар. Шуңа күрә журналистлар берничә редакцияларда эшләргә тиеш. Менә ул сыйфатка бәрә. Әлбәттә шулай. Инде без хәзер үзебезнең төп эшебезгә керешәбез. Тел иң зур хәзинә дидек. Ул да нәкъ менә шундый сакчыл мөнәсәбәт сорый адәм балаларыннан. Син бүген нәрсәләргә тукталасың? Бүген без тукталыйк әле бүтән кешеләргә дә таныш әйбергә. Без бит күбрәк рус теле аша эш итәбез. Рус телендә язылган материалларны тәрҗемә итәбез. Я булмаса аларны кулланабыз. Ике тел бездә билингвизм булганга күрә без рус телендә дә мөкәммәл сөйләшергә тиеш, татар телендә дә. Ләкин менә бер телнең икенче телгә аның конструкцияләренә, аның эчтәлегенә, асылына йогынтысы сизелә. Бу очракта рус теленең татар теленә йогынтысы. Без ничектер русча доминанты булгач инде русчара уйлыйбыз, русчара сөйләшәбез һәм шул татар теленә дә күчә башлый. Кызганычка каршы. Бүген калькалар турында сөйләмәкче булам. Менә сүзне турыдан-туры тәрҗемә итү һич кенә дә дөрес түгел. Тәрҗемә процессында Минемчә, мәгънә тәрҗемә ителергә тиеш, әйме? Хәбәрләмәне тәрҗемә итәргә. Илдар абый шулай дип әйтә иде. Хәбәрләмә ул высказывание. Без аны алгы дәресләрдә һич етсез сөйләрбез. Бүген менә калькаларның уңышсыз үрнәкләренә генә тукталып узасым килә. Бер тапшыруда, мәсәлән, бер кеше әйтә, бу техника белән сирәк кулланыла. Анда тегү техникасы турында бара. Бу техника сирәк кулланыла. Бетте гитте. Этой техникой редко пользуются дигәнне әйтә инде. Менә белән дигән сүз килеп керә шушы творительный падеж урынына. Аннары Ул монда тәрҗемә генә түгел, ул русча фикерли булып чыганды. Әлбәттә, русча уйлаганнан килә. Илдар абый бит Маликов. Илдар Маликович Замгынов шуны әйтте, аңлатты, көрәште шуның белән. Рүзәл абый Юсупов шул турыда яздылар. Һәм безгә менә шуларны алып, өйрәнеп, кулланма итеп эшләргә генә кирәк. Ләкин без менә шул игътибарсызлык аркасында, ая күрә эшләү аркасында аларны игътибарсыз калдырабыз. Менә тагын бер нәрсә әйтәсем килә, яшь кешеләргә карата инде бигрәк тә. Алар әйтәләр, һаман рус теле йогынтысында. Мине корт тешләде. Укусила пчела. Эт тешли, чөнки этнең теше бар җәмәгать. Корт тешләми, корт белән елан чага, чөнки аларның угы гына бар, аның теше юк. Мине корт чакканы бар, бик хәтәр ул тешләүдән дә көчлерәк. Шуңа күрә әйтәләр дигәнләр тешләде дип. Әйе. Корт чага, эт тешли. Бәрән ите дип сөйләшәләр. Бәрән, баранина дигән сүзне турыдан-туры бәрән дип тәрҗемә итәләр. Бәрән ул ягнёнок, ул кичкенә. Аны суеп ашамый инде үзен нормаль кеше дип санаган кеше. Аның ите дә булмый инде. Менә мин авыл кызы буларак беләм, ул бәрәннең ите дә юк. Бәрән ите түгел, ул баранина булса да, сарык ите турында сүз бар. Менә моны төшенчәсе бутарга ярамый һич кенә. Тәкә суябыз дип әйтәләр иде бездә. Тәкәсе бар, ләкин ул баран булса да, барыбер тәкә. Тәкә ите, я булмаса сарык ите. Алга таба киттек. Эре шәһәр дип сөйләшәләр. Эре шәһәрләр, эре предприятие. Эре дигән сүз гомумән кешедә һавалы дигән мәгънәдә горур. Менә борынын булып күтәреп йөрүче. Дөньяга борын тишегеннән карап йөри торган кеше эре кеше булар. Мин шулай дип аңлыйм. Ул сүзне Сен алдылар очраганы бармы? Беләм мин аны. Әйтмим генә кем икән. Татар журналистикасында да андый иптәшләребез бар. Ярар инде. Инде менә шулай иттереп, эре дигән сүзне куллану һич кенә дә дөрес түгел ул урында. Рүзәл абый Юсупов бу хакта әйтә иде. Бик хак әйтә. Зур шәһәрләр, зур предприятие, улы предприятие, улы шәһәр. Эре түгел һич кенә. Бәрәңге чистартам дип әйтәләр әле, ансына да игътибар ит. Бәрәңге чистартам, бәрәңгене чистартмыйлар, розлайда чиста, бәрәңгене әрчиләр я кыралар. Кайсы яктадыр тагын нәрсәдер. Бездә әрчиләр. Диалекталь вариантларны кулланмыйбыз, әрчиләр һәм чистарталар. Кыралар. Тагын бер әйбер бүлешәбез.
Neydidir bana hemen Rus tilinin yoğuntusunda bana şol fikirleri bilen bölüşegiz eli. Bölüşe ala kişi kisesindeki bağış bilen, eymi, ya olmasa ipi bilen bölüşe ala. Bana şunu bilip kişiye biri bölüşü. Olması bilen. Olması bilen neydidir bana şunu нәрсе деп әйтейін maddi әйберләр bilen. Нидер fikirleri bilen bölüşü ничектер бик килешеп бетмәк кебек. Уртаклашудыр бәлки. Менә без монда Илдар сөйләнеп утырабыз инде. Былай сөйләмәгез, тигли сөйләмәгез. Безгә кой берәүләр үзебез дә ялгышабыз, сүз дә юк. Кой берәүләр әйтәдер инде. Татарча аңлый бит инде татар кешесе. Нәрсәгә аны Илдар белән Мөршидә чыгып утырганнар да катлауландыралар. Ул татар телен дип тә уйлаучылар бардыр әле. Менә без аларны чакырабыз. Шундый фикерләре булган кешеләр очраса. Ләкин бар андый аңлашсак та татар теле сафлыгын сакларга кирәк иде инде, Вопрос, значит, возникли трудности с финансами или с деньгами дигән сүз инде бу. Акча белән. Акча кытлыгы туган шул гына. Татар телендә Илдар Маликович һаман да Низамов әйтмешли, безнең хөрмәтле устазыбыз әниең бит инде булай сөйләгән. Без аны тапшыру саен искә алабыз. Илдар абый безне карасагыз, сезгә кайнар сәлам җибәрәбез. Шуннан да шулай. Менә ул бит инде акча кытлыгы татар телендә конструкция бөтенләй битенчә. Без икенче төрле сөйләшәбез. Кай вакыт авылларда да кеше белән аралашканда име, шулай берәр нәрсә әйтеп куйга шаклар кытып торасың. Кара ничек гади генә шушылай әйтәбез без дип. Без үзебезнең телебездән ничектер менә шулай читкәшеп бизеп барабыз инде. Ясалма, корама телгә, бер әллә нинди телгә кирип барабыз шикелле. Кызганычка каршы. Ә менә калькалар дигәннән әйме, шундый журналистларыбыз бар ике телдә эшли торган. Менә аларга нинди лайфхак әйтер идең? Кыска гына әйткәндә, менә русчада ул матбугатны берәр органын чыгаранда, әйме? Матбугат басмасында эшли. Урысчасында да эшли, татарчасында да эшли. Менә аларга ничек тиз генә тегесенә монсына күчәргә? Әгәр дә инде аның белеме булмаса, әзерлеге булмаса эшләми инде ул. Димәк, ул ике телнең дә хәзинәсен белергә тиеш. Сәгыйть Фәйзуллин дигән тәрҗемәченең ике тел хәзинәсе дигән китабы бар. Алайса сорауны икенче төрлерәк бирәм. Аның өстәлендә нинди китап ятырга тиеш, нинди хезмәт ятырга тиеш, ул нәрсә, нинди авторга таянып эш итәргә тиеш? Тәрҗемә теориясе дигән китаплар бар, Рүзәл абыйның. Шул ук Илдар Маликовичның китаплары. Андый китаплар бик күп. Үзең әйттең бит, китап укымыйлар дип. Шуңа күрә инде һич югы безнең каналыбызда да карасыннар дип. Шуңа күрә тырышабыз. Ярар, сорауларыгыз тусса, Илдарга рәхим итеп шалтыратасыз. Ярар, инде лайфхак сәхифәсенә килеп җиттек бугай. Мен һаман да үземнең радио һәм телевидениедә эшләүче коллегаларыма, бигрәк яшь коллегаларыма киңәш буларак, яшь артистларга, сәхнәдә эшләүчеләргә дә кыңгыш әйтәс. Сүз басымнары турында бүген әзер әйтмәкче булам. Бигрәк тә бу атна көннәрендә сизелә. Бәнҗе шәмбе көнне, сишәмбе көнне дип сөйләшәләр. Бу һич кенә дә дөрес түгел. Татар телендә, француз телендә кебек үк басымнар соңгы иҗеккә төшә. Шәмбе, сишәмбе, бәнҗе шәмбе көнне, бәнҗе шәмбегә билгеләнгән. Менә шулай итеп ул кушымча кушылган саен арткы иҗеккә күчә бара. Һәм әлбәттә инде аның теге без белеп бетермәгән нечкә яклары да бар. Һәрбер очракны үзен аерым карарга кирәк. Гомумән алганда аның төп законы, гомуми законы сүз басымы сүзнең азапкы иҗегенә төшә. Сишәмбе, дүшәмбе, чәршәмбе. Илдар, бәлкем бүгенгә төгәлләрбез. Шуннан да шулай, алдагы көннәрдә дә күрешүләр насыйп булсын. Языгыз. Фикерләрегезнең видео астына язып калдырыгыз. Тирән хөрмәт һәм ихтирам белән кыяматлар. Илдар, бүген кыздырмадык тәнде, берсен дә кыздырмадык. Ярар, менә тапшыруыбыз төгәлләнгәч, YouTube-ка куелганнан соң кыздырырлар. Кыздыру бит ике яклы була. Үзебезне кыздырырлар, әйме? Безне кыздырырлар.